Сәләмәсез мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез Татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Әлеге тапшыруда без сезгә атна дәвамында Татарлар тапшыруында чыккан махсус сәхифәләрне күрсәтербез. Бездән аерылмагыз. Бәхет дигән сүзне кабул итми, чөнки ул мизгелләрдән тора ди. Бүген син бәхетле, иртәгә бәхетсез булырга мөмкин. Шуңа күрә язмышына рәхмәтле. Бүген безнең шәхесләр сәхифәсендә 40 еллык иҗат гомерендә 60-тан артык спектакльдә уйнаган, Галиәскәр Камал театры актрисасы, Россиянең ат казанган, Татарстанның халык артисты Рузия Мытыйгуллина. Казаныбызның иң гүзәл биналарының берсе Камал театрында. Билгеле инде татарлар кайда гына яшәсәләр дә әлеге бинага спектакльләр карарга киләләр, тартылалар. Ә инде театрны үстерүче аның артистлары. Менә бүген без шундый бер күренекле артистка белән очрашабыз. Рузия ханым, сезне язгы бәйрәм белән. Рузия Хидиятулла кызы Мытыйгуллина 1950 елның 3 мартында Татарстан Республикасының Әлки районы Югары Әлки авылында 6 балалы, җыр моң сөюче, гармончы гаиләсендә төпчек бала булып туа. Үзен таный белә башлауга биюче, балерина булу хыялы керә күңеленә. Үскәч аяк очларына басып, канатланып Казанга килә. Килдем bir вакытны репетицияга bir артисткага ярып, Камал театрына. Анда Марсель Хакимович Зәңгәршәл спектаклен чыгара. Менә шушы репетицияда җырчы кызларны, биюче кызларны, җегетләрне, Булат, Мәйсәрәләрне күреп, мин гашык булдым театрга. Балачак хыялын ул театр сәхнәсенә алыштыра. 1974 елда Казан театр училищесын тәмамлый. Безнең инде җитәкчебез Марсель абый булды. Легенда бит инде ул кеше бит инде. Аның ярдәмчеләре булып Хаким Сәлимҗанов, Марсель абыйның әтисе, Шәхсанама Пасфандиярова, ә инде сәхнә теленнән Асия Хәйруллина. Чиста, чын татарча сөйләшергә өйрәтте. Әйе, ул бөтен җаны тәне белән иҗатка чума. Бер карасаң театр ул мөгъҗиза. Җыр, моң, бию барысы да бер сәхнәдә. Булды, бии торган рольләрдә, хәтта җырлый торган рольләрем дә булды. Мәсәлән, Ак калфакта иң беренче. Аннан соң китте инде әкрен генә. Менә инде мин әлбәттә, мин әле бүген менә 18 марттагы кичәмдә мин әлбәттә үземнең тамашачыларыма биеп тә күрсәтәчәкмен, әз генә булса да җырлап та күрсәтәчәкмен. Туган көне юбилее уңаеннан Рузия Мытыйгуллина тамашачысын 18 март көнне Камал театрына җыя. Аңа еллар куркыныч түгел. Менә мин аны студент вакытыннан да хәтерлим. Бер гадәти генә кызлар иде, кыз иде, шундый сәләтле, әйбәт, мотор. Әмма еллар узган саен анда ниндидер эчке рухи байлык, затлылык сизелә. Әлбәттә, рольләр артистларны байыта. Менә Исхакый әсәрләрен уйнау, Зөләйха үзе генә ни тора идеме? Әле Курчак туенда да һәм Ханума кебек менә шундый дөнья күләм үзебезнең җәүһәр классикларыбызда уйнау байыта ахрысы кешене. Шуңа күрә ул елдан-ел ничектер матурая бара. Миңа ул бүген элекләрдән дә матуррак, гүзәлрәк ханым шикелле. Аннан тагын бер нәрсәне уйлыйм, ул бит тормышын Ринат Закиров белән бәйләде. 45 ел була аларның бергә торуына. Закировлар гаиләсе, без аны Шамил Зиннур Закировтан да беләбез, театрыбызның директоры. Алар бик тәрбияле, бик әхлаклы, бик җаваплы һәм бик рухи яктан бай кешеләр. Без бөтен мәсьәләдә аның тәлигенә, аның җыйнаклыгына, аның төптән уйлап, бөтен мәсьәләне төптән уйлап хәл итәргә сәләтле булуына
ихтирам белән карыйбыз. Аның барысы да алдан уйланган, алдан менә ничек булырга тиеш, шулай тормыш бара. Бу тормыш итәр өчен бик уңайлы, җайлы. Инде хатын-кыз роле дип әйтсәк, ансы безнең менә бүген ыныклардан күренә, алар әбисе тирәсендә, аның җылысында кыйналар бүген, тулы мәгънәдә. Бу дөньяда, кырыңда үзеңне аңлаган, гомумән яшәешне тирәннән аңлый белгән кешенең булуы әлбәттә зур бәхет. Үзегезнең туган көнегезне яратасызмы? Мен туган көнемне гомер буе яраттым. Чөнки нәрсә өчен яраттым? Мин яратам бәйрәм. Мин яратам кешеләр җыярга, кунакка. Менә безнең әни ул шуның хәтлек якты, шуның хәтлек ягымлы ул, аның менә бөтен матурлыгы эштән чыга шикелле. Әни булган җирдә безнең бөтен гөл гөрләп тора. Игә килсә кешеләр дә, кунаклар да, безнең һәрвакыт әни гомергә өйрәтә иде кеше белән исәннәш күрешкән вакытта. Кешегә якты бул, якты чырайлы кешеләрне, якты йөзле кешеләрне бөтенесе ярата. Елмаеп каршы ал, елмаеп затып куй дип кешене гел шунарга өйрәтә. Рузия ханымның гомерлек хыялын кызы Чулпан тормышка ашыра. Кичкенәдән биюгә тартылган Чулпан бүген Казан бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе. Нәрсә ул бәхет? Бәхетле булыр өчен ни эшләргә кирәк? Менә мин һәрвакыт миңа әйтәләр, мин бер вакытта да бәхет дигән сүзне кабул итмим. Чөнки ул мизгелләрдән тора. Син бүген бәхетле булырга мөмкин, икенче көнне бик бәхетсез булырга мөмкин. Шуңа күрә мин язмышыма рәхмәтлеме дим. Кешенең менә әйтәләр бит инде язмыш диләр. Менә шуннан да сиңа ничек язылган, ә менә хәзерге вакытта мин язмышыма баш иям һәм рәхмәт әйтәм. 40 елга якын иҗат гомерендә 60-тан артык спектакльдә берсеннән-берсе матур образлар. Бүгенге көндә минемчә ул бик бәхетле, һәр яктан камилләшкән ханым. Аңа хәзер саулык, сәламәтлек һәм әле тагында ул уйнарда рольләр бик күп. Безнең һәм чит ил драматургиясендә, рус драматургиясендә шушы рольләр белән безнең тамашачыны сыкландырсын, рухландырсын, тарихыбызны баятсын. Чөнки анда андый мөмкинлек әле бик күп. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Хәзер сезнең игътибарыгызга Тайсырга 100 ел сәхифәсен тәкъдим итәбез. Алар турында уйлаганда ирексездән сабый чагында 1945 елның җәй азагындагы күренешләр күңелдә яңара дип җиткерә сәхифәне алып баручы Рөстәм Нәбиуллин. Бөек Ватан сугышы тәмамланганда аңа 5 яшь була. Бүген җиткерәсе тема аның хатирәләренә бәйле. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Тайсырның 100 еллык юбилее алдыннан яшәешебез тарихындагы күренекле вакыйгаларны барлаганда, республикада сәнгатьнең яңа түрі булган телевидениянең барлыкка килүе, профессиональ дәрәҗәдә эшли башлауы җәмәгатьчелек тарафыннан зур вакыйга буларак кабул ителде. Телевидениягә нигез салучылар арасында Бөек Ватан сугышы елларында батырлык үрнәкләре күрсәткән сугыш ветераннары да бар иде. Бөек җиңүнең 25 еллыгы алдыннан без аларны зур студияга җыеп фоторәсемгә алдык. Халык батыр уллар үстерә, зур бурычлар йөкләп өстенә. Җиңү яулап көрәш эчендә батыр уллар халкын үстерә. Күренекле шагыйрь Шәүкәт Галиевнең менә бу шигырь юллары барлык сугыш ветераннарына багышланган. Алар турында уйлаганда ирексездән күңелгә 1945 елның җәй азагында булган вакыйгалар хәтергә килә. Солдатлар җиңү яулап авылга кайта башлады. Коеп куйган
солдатлар хәрби киемнән сокланып туймаслык. Каршы алучыларның шатлыгы, сөенече. Шулар арасында мин дә 5 яшьлек сабый. Әтинең көчле куллары белән күтәреп алып һавага чыюы. Еллар буена җыелган назын бер юлы биргә теләгәндәй кысып-кысып кочаклавы. Ике якка бөтереп куйган куе мыегы. Битне кытыклый, иркәли. Аның кулында бару, җитәкләшеп, янәшә атлау, бәхетнең иң күге кебек тоела. Бу хисләр гомер буе саклана икән. 1945 елның җәендә күңелдә уелып калган хатирәләрдән арынып, бүгенге көнгә күчәм. Зур студияда сугыш ветераннары бергә җыелып фотога төштеләр. Сүземне ветераннарның иң өлкәннән Соба якларында, Шәтке авылында 1914 елда туган Янгулов Кыям абыйдан башлыйм. Беренче тапкыр 1936 елда хәрби хезмәткә алынганчы, ул Кызыл армеец газетасында әдәби хезмәткәр, мәдәният бүлеге, аннан соң җаваплы секретарь булып эшли. Хәрби хезмәттән соң да ул әле шушы газетта эшләвен дәвам иттерә. Ә инде 1938-1941 елда республикасының комсомол газеталарында да хезмәт итә. Һәм Бөек Ватан сугышы башлангач, ул фронтка алына. Һәм 1950 елга кадәр хәрби хезмәтен дәвам итә. Контрразведка органнарында өлкән лейтенант дәрәҗәсендә хезмәт итә. Батырлык өчен медале белән бүләкләнә. 1950-1959 елларда Татарстан радиосында мөхәррир, ә инде 1959 елда Казанда телевидение студиясы оешкач, ул өлкән редактор булып студияга күчә. Узак еллар авыл хуҗалыгы редакциясенә җитәкчелек итте. Республикасының төрле районнарына барып, колхозларда, совхозларда булып, тиешле тема буенча тапшырулар оештырды. Шул вакытларда шаугыр килеп барган районнар эстафетасын оештыруда аның хезмәте зур булды. Гадәттә бит тапшыруга катнашучыларны чакыра. Алар чын җир кешеләре. Менә дигән итеп үз эшләрен башкаралар, ләкин аны бит әле кеше алдында матур итеп сөйләп тә күрсәтергә кирәк. Бу яктан Кыям абыйның осталыгы гаҗәеп иде. Ул тапшыруга әзерләнү алдыннан кешеләр белән очраша. Тапшыруның максаты, нәрсә турында сөйләргә тиешлеген уч төбендә кебек барыбызга аңлатып бирә иде. Шуннан соң инде тапшыруда катнашучылар да үзләренең каушауларын оныталар иде. Менә дигән итеп тапшыруда сөйләп чыгалар иде. Кыям абыйның үрнәк алырлык эш алымы, үзенең гадилеге, итәгатьлеге шул кадәр ипле кеше иде. Аңа сокланмыйча мөмкин түгел иде. Шуңа күрә дә Кыям абый турында һәр вакыт мин олы хөрмәт белән искә алам. Тапшыруыбызны хәтер мәңгелек сәхифәсе белән дәвам итәбез. Ул бөек җиңүнең 75 еллыгына багышлана. Бүген сезне Үзбәкстанда гомер итүче милләттәшебез Шыңгыз Җәләлетдинов белән таныштырырбыз. Шыңгыз ага сугыш вакытында пулемет взводы командиры булган
һәм Берлинга кадәр барып җиткән. Бүген без сезне Ташкент шәһәрендә яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Шингиз Җәләлетдинов белән таныштырачакбыз. Шингиз Кәбирулла Җәләлетдинов 1924 елда Ташкент шәһәрендә эшче гаиләсендә туа. Кышның беренче көннәреннән үк ул көн саен хәрби комиссариатка барып, үзен фронтка җибәрүләрен сорый. Килгән саен яшь егетне аңан куып чыгаралар, чөнки аңа әле 18 яшьтә тулмаган иде. Аннары ул Ташкент пулемет-миномет училищесына укырга керә. Аннан кече лейтенантны, пулемет взводы командирын 2-нче Украин фронтына җибәрәләр. Старшина обед раздает. У меня же ни котелка, ни ложки нету. Налил мне супу. Я стал пить, неудобно было сидеть. Я высунулся из окопа. Вот так, голова только. И это котелок пил, и пуля ударила сюда. Вот, каких-то 2 сантиметра от головы. Котелок вышибло. До меня не доходит, я смотрю, все оцепенели. Шул вакытта старшина аны кочаклап алды һәм аңа озын һәм бәхетле гомер юрады. Каһарманыбызның тормышында фронт чоры шулай башланып китте. Бер айдан ул беренче тапкыр яралана. Пулемет вытаскивали из грязи, я помогал пулеметчику на позиции вытаскивать из глины. Стукнуло в руку, как молотком. Вот и ранило под Кировоградом. Оттуда в госпиталь. Кулы тезелгәнче Шингиз абыйны отучылар курсларына җибәрәләр. Ул анда рота командирлыгына укый. 1945 елның мартында аны рота командиры буларак Берлингә җибәрәләр. Анда ул җиңү көнен каршы ала. Әмма аның өчен сугыш әле бетмәгән иде. Война окончилась, а там идет у нас бои. Немцы хотят на тот берег к американцам. Вот там паром. На пароме всплывает, а с нашей стороны 2 пулемета стоят. А раз, их нету. Опять паром опять нагружает, опять их нет. Вот так сбивали. Шингиз Җәләлетдинов үзенең батырлыгы өчен Кызыл Йолдыз ордены һәм башка бик күп бүләкләр алды. Безнең каһарманыбыз бүгенге көндә 4 ыныкларын һәм 3 ыныкчыкларын сөюче бәхетле бабай. Быел анарга 96 яшь тула. Нәкъ кайчандыр старшинасы әйткәнчә, ул үзен һәм бәхетле тормыш кичерә. Ә хәзерге буын үз чиратында Шингиз абыйга аның батырлыгы, көчле рухы һәм ирекле җире без өчен мәңге рәхмәтле булачак. Сәрвиназ Каримова, Татарлар, Үзбәкстан, Ташкент. Дәвам итәбез. 1950 еллар ахыры 1960 еллар башында татар милли көрәшен үстерү белән Грек-Рим, самбо һәм ирекле көрәшне берләштерүче федерация шөгыльләнә. Ә 1968 ел татар көрәшенә яңалык алып килә. Бүген көрәшчеләр сәхифәсендә сүз шул хакта. Ә 1968 елның 5 декабрендә Татар-Башкорт милли көрәш федерациясе оеша. Казанда Татар-Башкорт көрәше буенча Россия чемпионаты барган көннәр була ул. Бәйгедән соң районнардан килгән көрәшчеләр, белгечләр катнашында бик җитди җыелыш уза. 7 биттән артык беркетмә генә языла. Беркетмәдәге кайбер фикерләрне тыңлап узыйк әле. Тарихи вакыйга. Милли төрләр буенча РСФСРның спорт стасы Зөфәр Ханов. Соңгы елларда республикада бу спортның түрі белән шөгыльләнүчеләрнең саны һаман арта бара. Мин республикада милли көрәш буенча айрым мөстәкыйль федерация оештыруны хуплыйм. СССРның спорт стасы Жаббар Гафиятуллин. Әйе, милли көрәш буенча айрым федерация оештырырга кирәк. Бу халкыбызда борынгыдан килгән уен төре шөгыль белән кызыксынуны тагын да арттырачак. Без бөтен Россия спорт оешмалары советы алдында мәсьәләне баштарак
барлык спорт осталыгына кандидат, аннары спорт остасы исеме алырлык итеп куярга тиешбез. Татарча көрәш бәйгеләре сәркәтибе Хөрмәт Кәримов. Дөрес юл күрсәтүче оешма булырга тиеш. Мөстәкыйль федерация оештыруны аның пленумын, президиумын сайлаудан башларга кирәк дип саныйм. Президиум эш планын булдырырга һәм аның белән барлык районнарны таныштырырга тиеш. Ярыш кагыйдәләренә һәм үлчәү авырлыкларына да үзгәреш кертергә кирәк дигән фикердә тора. Көн тәртибенең икенче бүлеге булып федерацияның советын һәм президиумын билгеләү тора. Рәис итеп Социалистик Татарстан газетасының бүлек мөдире Дамир Шәрәфетдинов сайланыла. Үзе дә көрәшчеләр нәселеннән, көрәшнең классик түрі белән шөгыльләнгән Татарстан чемпионы ул. Дамир Рәүф улы Шәрәфетдинов 1940 елның 12 сентябрында Казанда туган. Казан дәүләт педагогика институтының тарих филология факультетын, Ленинград югары партия мәктәбенең журналистика факультетын тамамлый. Тарих фәннәре докторы, гуманитар фәннәр академиясе академигы. Россияның мактаулы архивчысы, Россияның һәм СССРның атказанган мәдәният хезмәткәре. 16 китап һәм монография, документаль повесть һәм очерклар авторы. 1968 елдан 1971 елларда Татарча көрәш федерациясын җитәкләй. РСФСР Милли спорт төрләре федерациясе президиумы әгъзасы. 2014 елның 7 февралендә вафат. Беркетмәгә кертелгән һәр тәкъдим тормышка ашырыла башлый. Яңа оешкан федерация сабан туйларында татарча көрәшне куллану, батырларның осталыгын арттыру бурычын куя. Республика районнарында татарча көрәш секцияләре оештырыла. Алар белән җитәкчелек итәргә танылган көрәшчеләр билгеләнә. Ярышлар алдыннан хөкемдарлар, тренерлар өчен семинарлар оештырыла. Татарча көрәш буенча Татарстан чемпионаты республиканың физик культура һәм спорт комитеты үткәрә торган ярышлар исемлегендә дә ала. 1969 елда Татарча көрәш беренче мәртәбә буларак Республика профсоюзлары спартакиадасы программасына да кертелә. Елдан-ел эш камилләшә. Федерация рәисләре дә алмашына. 1971 елдан 1989 елга кадәр РСФСРның атказанган тренеры Мәгәз Сәхәбетдинов. 1989 елдан 1991 елга кадәр Социалистик Татарстан газетасының бүлек җитәкчесе журналист Илдус Илдарханов. 1991-дән 1996 елга тикле шул вакыттагы сәүдә һәм авыл хуҗалыгы министры, Татарстан премьер-министры урынбасары Фатих Сибагатуллин. 1996 елдан 2001 елга кадәр Татарстан президенты аппаратының оештыру бүлеге мөдире булып эшләгән Рәшид Галимов. 2001 елдан башлап федерация белән Марат Гытов улы Әхмәтов җитәкчелек итә. Марат Гытов улы Әхмәтов 1954 елның 16 июнендә Орча районы Хәсән Шәйх авылында туган. Казан дәүләт ветеринария институтын тәмамлый. Авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты. Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре. Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары. Марат Гытов улы үзе дә яшьтән үк сабан туйларында көрәшеп үскән. Институтта укыган елларында көрәш секциясендә шөгыльләнгән. Кыскасы, федерация өчен көрәшнең ни икәнен белгән кешеләр алып бара. Бүген федерация составында 385 тренер, 120дән артык хөкемдар, ел сайын республика күләмендә 11 көрәш ярышы уздырыла. 2010 елда көрәш спорт түрі буларак таныла. Бүтін Россия спорт түрләре реестрының 3-ші бүлегенә милли спорт түрі буларак теркәлә. 2014 елда Татар-Башкорт милли спорт көрәш федерациясе Татарстан көрәш федерациясе дип үзгәртелә. Шул ук елны Татарстан спорт һәм яшьләр эшләре министрлыгының олимпия түрі булмаган спорт юнәлешендә эшләүче иң яхшы федерация исеменә лаек була. Уңышның нигезе оешкан эш, тәртип һәм җаваплылык. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Киләсе атнада татарлар тапшыруын Инсаф Абдулла алып барыр. Исәнемин яшәгез.